Татарстан парламенты Россия президентінің Донбасс халқын яқлау бойынша махсус хәрби операциясын хуплый. Халық ышанычлылары әліге қарарыны Дәулет Советінің 31-ші отырышында бір тауыштан қабыл еттілер. Парламентінің шушы һәм башқа хәбәрләре белән Алия Галиуллины таныштыра. Бу мәсьәлә алдан көн тәртибенә кертелмәгән иде. Парламентарийлар Владимир Путинның мөрәҗәгатен бер тавыштан хуплады. Документны алдан ук барлык партия фракциялары һәм депутат берләшмәләре җитәкчеләре имзалады. Анда аерым алганда булай диелә: Без илнең милли лидеры, югары баш командующий, Россия президенты Владимир Путин Украинаны коралсызландыру һәм тынычлык урнаштыру, Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүчеләргә һәр яклы ярдәм күрсәтү курсын хуплыйбыз. Депутаты Государственного совета Республики Татарстан убеждены, что в сложившихся условиях как никогда важны консолидация и сплоченность нашего народа. Мы уверены, что вооруженные силы России с честью выполнят все задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим. Татарстан гордится своими героями и безмерно скорбит о павших смертью храбрых. Считая своим долгом поддержать родных и близких, Республика одной из первых в Приволжском федеральном округе ввела дополнительные региональные выплаты семьям погибших военнослужащих. Мөрәҗәгатькә Фәрит Мөхәммәтшин аңлатма бирде. Махсус операция Украинаның көнчыгышында яшәүчеләрне үтерүдән туктатуның бердән-бер дөрес карары булды. Националисты и те политические силы, которые руководили страной в тот период, практически загнали ситуацию в тупик, столкнули страну в гражданскую войну. Наверняка Россия в стороне остаться не могла. Гибнут люди. Көнбатыш илләре санкция пакетларын кертергә омтылса да, Татарстан икътисадында тотрыклылык саклана. Узган елда коронавирус пандемиясына карамастан билгеләнгән планнар үтәлде. Федераль бюджетның һәм республика ярдәме сизелерлек булды. Вакытлыча эш белән тәэмин итү оештырылды. Очередными задачами стали, во-первых, обеспечение населения товарами первой необходимости, во-вторых, сохранение занятости и программ поддержки населения, в-третьих, бесперебойное функционирование системообразующих организаций через создание новых логистических и производственных цепочек, в-четвертых, обеспечение работоспособности критически важной инфраструктуры и помощь бизнесу для адаптации к новым условиям. Республика президенты программалары башка зур проектларда гамәлдә. М12 трассасы төзелә, яңа мәктәпләр, балалар бакчалары, спорт комплекслары салына, шәһәр һәм авыл мәдәният йортлары төзекләндерә. Торак төзелешендә Татарстан рекордлы күрсәткечкә иреште. Азык-төлек куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен дә мөмкинлекләр җитәрлек. Узган ел министрлар кабинеты импортны алыштыруга аерым игътибар бирде. Көнбатыш санкциялары һәм җитештерүчеләренә икътисадта бушаган урыннарны алу мөмкинлеген бирә. Предприятиелар яңа җитештерү объектларын булдыра. Премьер-министрга кадетларны акчалата тәэмин итү, Казан авиация заводында самолетлар җитештерүнең зур программасына кадәр сораулар бирелде. Фәрит Мөхәммәтшин башкарма хакимиятының парламентарийлар белән фикерләрен гомумиләштерде. Вызовы продолжаются. Я поддерживаю выступления своих коллег и на комитетах, и во фракциях обсуждали этот доклад, и много предложений сюда внесли. Этот наступивший уже 22-й год, наверное, легче не будет. Даже слово «наверное» надо убрать. Санкции продолжаются, тем более на нашу экономику. Мондый хисапларга кагыйдә буларак иҗтимагый оешмалар вәкилләрен чакыралар. Алар да хөкүмәт эшчәнлегенә бәя бирә. Вице-премьер Ләлә Фазлыева президент исеменнән сәламәтлек саклау, мәгариф, социаль хезмәт күрсәтү оешмалары күрсәтә торган хезмәтләрнең сыйфатын бәйсез бәяләү нәтиҗәләре турында халык алдында хисап тәкъдим итте. Узган ел нәтиҗәләре буенча бәяләр югары. Анкета нәтиҗәләре буенча иң күп баллны Милли китапханә, Алабуга музей тыюлыгы, Казан Кремле музей тыюлыгы, Республика офтальмология хастаханәсе, Чаллы педагогия күллияте җыйган. Результаты оценки, независимой оценки качества условий предоставления той или иной услуги, они также учитываются при формировании программ капитального ремонта, а также при строительстве образовательных организаций, учреждений социальной защиты, учреждений здравоохранения. И кроме того, существующая программа модернизации первичного звена здравоохранения, она также очень четко учитывает те параметры, которые мы видим в рамках независимой оценки качества предоставления условий.
Парламентарийлар берничә республика законына түзәтмәләр кертте. Республиканың иҗтимагый палатасы җитәкчесе узган елгы эш турында хисап тотты. Аның еллык доклады гадәттәгечә гражданлык җәмгыяте институтларының бүгенге торышына һәм үсеш перспективаларына багышланган иде. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Кыргызстан парламентының бюджет, икътисади һәм фискаль сәясәт комитеты җитәкчесе Данияр Талоновны кабул итте. Алабуга районында Татарстан Халыклар Ассамблеясы президиумының күчмә утырышында туган телләрне саклау һәм үстерү турында сүз барды. Фәрит Мөхәммәтшинга Алабуга мисалында милли мәдәни берләшмәләр активистларының җирле хакимият белән ничек хезмәттәшлек итүе турында сөйләделәр. Утырыш башланганчы, анда катнашучылар профильле гимназиядә милли белем бирүнең ничек оештырылуын карады. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.